э безнең беренче чыгыш Рашат Якоповтан а селем турында. Татар теленә тудыа бу селем яңа буын дәреслеге э ничек Рашат шу хакта сөйләшәк. Купларбыз Рашатны белә дип уйлыйм. Ул безнең инде күптәннән татар теле активырында, теле активисту дибез. аны татар Википедиясы кулланучыларда белә. Хәм хәзер татар телен укытуда да Рашат исеме белмәгән кешеләр сирәктер. Рашат, әгәр монда булсаң, сиңа сүз. Бик зур рәхмәт, хәерле көннәр. Римма артыгы белән дә мактап куйды, әлбәттә рәхмәт бик зур җылы сүзләр өчен. Барызга да хәерле көннәр. Мин исем Рашат Якупов, мин татар теле укытучысы. Хәм миндә мәгълүм шундый бер бәхет тәтеде, тәтеде без инде 7 ел элек татар телен укытуда яңа бер дәреслек э булдыры да катнаштып, һәм инде бүген кыска шул эш турында сөйләп китмәкше идем. Э минем экранның күрене дип әйтмәл идем. яхшы. татар телен оқыта да проблеманы барбыз да, беләдерме гаен, бүгенге киндә татар теленә кызыктыру һәм балаларны еш сөймәрләренә, хатта да, татар теле училищеданды кызыклы тел, аны укырга иренергә кирәк дигән бер фикергә шундырырга тырышабыз һәм бу кызганыча каршы бик җиңел түгел. Арақызда оқытышылар да көп деп білем, шуа көре барыбызға да бұл проблемы нұқтаныш. Хамын айында 2016-шы елда оқ, бізге мағариф министр ұлы мұра жағат еткен еді, хам шынды бір проблемы құйды, бізге яңа бұлын дәрісліклері керек. Яғни тотар тілін оқытуда нәқ мінәк қызық тұра тұрған, бауаларға қызық болған, дизайн яғыннан да матур болған, методик яғыннан да шетіл булды һәм инде без бу эшкә киришип, менә бунга кинде 1-синфтан башлап бу 1-синфка кадәр тулы бер линейка бар. Э, бу дәреслек сәлем дип атала һәм бу татар тилен 0дан ираны, ягъни урыс тилли оқучыларга, балаларга татар тилен 0дан ираныга багышланган бер дәреслек. Э, тип, идея без нәрсәдән гыберәт иде. менә татар телен оқытучылар бик яхшы беләсез, сифатлы дәрес әзерләш өчен гадәттә бик күп вакыт кирәк. Чинки татар телендә кызганча каршы материаллар бик күп түгел һәм мәсәлән инглиз теленнән дәрес әзерләгәндә синең һәр вакыт күп иттереп видео материалларында чыга аудиолар да бар интернетта кызыклы уеннар да табып була ягъни инглиз теленнән мондый материал бик күп татар телендә без әлегә моны белән мактана алмыйбыз ни кызганыч шуңа күрә безнең төп максат шул булды да укытучыга мөмкин кадәр күбрәк инструментлар бирү ягъни уқытушы дәріске әзірлегенде, оның нинди мина бұ темаға нинди материал біз оны бері ола, біз шынды материалыны әзірлеу. Шуан ә... көрі біздің дәріслікінің ә... структурасын қора бұтсек, біздің шынды түрлі-түрлі элементлары біз бар. Біріншісі ол әлбәтті дәріслік өзі, мен сізге қазір айырманы онлайн форматта көрсеттірмін. Шул ук вакытта балага күбрәк иҗади биремнәр белән һәм ирәнгән темаларны кабатлаттыру өчен аерым эш дәфтәре бар, аннан бик күнә күп кенә кулланып була. Моннан тыш укытучыга үзенә дә ярдәмлек китабы бар, ул укытучы китабы дип атала. Һәм бу безнең иң күп кеше алган, ләкин минемчә иң мөһим элементларның берсе, чөнки без һәрбер дәрескә укытучыга кирәкле ә, материалларны язып шықтық, нинди төрле уйыннар уйнап була, нинди төрле биримнәр үткәреп була. Ягъни бу дәреслектән истәмә тыш әле нәрсә тагын үткәреп була, балалар белән активитис дип атыйбыз инде бу даларны, төрле һәм бу гадәттә кырык биш минутка гына түгел 60-70 минутка җитәрлек бер дәрес эшкәртмәсе буларак тәкъдим ителә ягъни укытучыга мөмкин кадәр кул астында нәрсә булсын шул булсын дигән принциптан чыктык мынан тыш әлбәттә бүгенге заман таләбе ул мультимедиа формалары булу шуңа күрә безнең аудиоларда бар һәм башлангыч сыйныфларда күпчелегендә ул аудио күнегүләргә нигезләнгән дәресләр Ә, айрым сыйныфларда безнең видео бик сыйфатлы төшерелгән видео дәресләр бар һәм алар да бик кызыклы үзенә күрә бер өстәмә укыту материалы булып тора ә, башлангыч сыйныфларда шулай ук безнең җырлар да каралган әлбәттә тел өйрәнүдә жырны куллану аеруча башлангыч сыйныфларда бу бик әһәмиятле һәм кирәкле чара һәм дә инде сайтта гомумән төрле интерактивлар да тупланган төрле биремнәр дә бар ягъни күргәнегезчә менә дәрес мотур сыйфатлы дәрес үткәрер һәм балаларға ул қызық булсын өчен мен бөтен біз эшли алған инструментарийларны біз оқытушыға тәқдим итәбез бұл дәреслек рәвешендә һәм дә инде ғөмүмән дәреслектә хәтта методик кеңәшләр дә бар оқытучыларға яғни айырым методик дәресләрен дә карап оқытучы бик яхшы гына әзерләнә ала дип саныйбыз дәреслеккә керү бушлай интернетта сәлам нокта татар дип кертсәгез бу сайтка Ериклик кириб була. Минамында, учинник деган теймега басып, біздің битин дегерлик инструментарилар тилаган кишига ошила. Сайтта елеге сегіз синих урнаштыралған, мина, қолған еш синих на хазир-азирлі утабында бора. Бирдан бир, бу теймега булмаған нерсе, ул ухтышы китабын. Чонки ухтышы китабында жаваплар бар, берімнер бар. Ухушы аларын алдан курмаси шин, біз аларына айрым шигарды Һәм сез аны басып монда әлбәттә логин пароль керәк. э Россия буйлап мәктәпләргә логин парольлар таратыла, оларны алып кулланып була. Әгәр дәген инде арагызда да логин паролга ия булган кеше, э ия буларга тиләгән кеше булса, аерым ямы мираҗагать ите аласыз ништер, э-э, хәлитер без инде. Ягъни логин парольны алу кыйын процедура түгел. Э-э, димәк дәреслекнең төп принцибы ул коммуникатив методика, бу инглиз телендә әшит теле укытуда кулланылган барлығы да таныш болған сөйлештірудан шыққан бір методика демек біздің тіп мақсат ол грамматика үйрену түгіл дұрыс жазуға үйрету түгіл ең мұхимы біздің оқушыларымыз біз, татарша көп метр дәрежеде сөйлешуге үйренсін шуға күрә біз сайлаған темаларды мүмкін қадар міне тұрмышта қолданылған оқушыларының ире йүндә булуган bütün күренешләренә, чагылдырган симбаллар һәм да инде әлбәттә окушырга кызык булган симбалларга да бик нык ихтибар итабыз. Ник дигәндә, аңлашыла ки, ә бик күп дәрес китабызның кызыклы шигырьле сыңгы арада да гел авыл турында мисаллар булган иде, ягъни шәһәр балаларыннан мәсәлән бик ярак булган интер мисаллар бар иде. Без ише киресенчә бүгенге балалар телендә язырга тырыштык бу дәреслекне, шуңа күрә монда хәтта интер грамматик мисалларда да безнең смартфон турында, гироскутерлар, самокатлар турында бар, ягъни укыша спорт турында әлбәттә, дөнья сәяхәтләр, социаль шилтәләр, мессенджерлар, ягъни ул яктан без мөмкин кадәр укышларга нәлі, кызык булсын дигән принциптан чыктык. Мына ұғым ұғымның көрінісін көрсетіп ала аламын сізге. Айтық, мына ә олырақ сыныфларға албетте енді біраз басқа шарақ форматта алып бара, ләкин шулық принциптардан шығып, яғни бұл дәрістіктің ә, мына екі мен шундай айырып айта алған өзіншілігі, ол демек оқытушыға мүмкін қадар уқытырға сифатлы материал биру, яғни оқытушы қоядыр ұзак әзірләнеп қоядыр ә, сайтларда утырып эзләмәсен өчен аның барысы да бер урында тупланган материаллар бар һәм икенчесе бу материаллар укучыларга кызык булсын ягъни укучылар аны карап тилне телгә өйрәт телне өйрәнүгә аларга кызыксын уянсын шул форматтан чыгып эшләдек Хамда инде әйтергә кирәк, бу дәреслек безнең апробацияны узды ә ягъни без тосынчаны мәктәпләрдә сынап, укытучылардан керелим тәҗриб, нинди төгәлсезлекләр юкларны йеренип, төзәттердек. Һәм бүгенге көндә безнең башланмыш сыныф ултулы сынша федераль печнага карарусеның, димәк, русын ну теле сагысытып мәктәп бу дәреслек буенча укытрырга теләсә, уланы заказ бира ала. Һәм бу дәреслек буенча укыта ала э шит иллер дә әлбәттә моны белән кыйныраҡ, һәм гумумән, э, дәреслекне өҙем генә сатып алым дип әйтер кешеләргә дә бу ҡотлаулар, чөнки аны ҡыҙын шуҡаршы бик шикләтәрдә ҡулланалар. Э, ләкин менә без шуңа күрә бу проблеманы һаликер өчен битенәй берне интернет ҡорнаштырдық, ирекли, булай кирип, бу битен материалларын ҡулланып була. Хаманнан э, сез мәктәптә оҡытсагыз да ҡулланып буласыз, рәхәтләнеп репетитор бола алат онлайн окутсагыз да бик жакшы мына мен онлайн да окутам татар тилин ошого көрө мен да өзүм мисалы эч кандай материал буларак һәм дә инде хәтта әйтәнеләргә дә бу дәреслекне балалар белән әйтик менә шул урыннарын бик рәхәтләнеп кулланып була һәм мондай әйтәнеләрен дә беләбез ягъни алар махсус бу аерым элементларын баланы тәрбияләү өчен бала белән тоташ сөйләшү өчен Асылда минем 10 минутымызды, тағын 1 2 минутына берсегіз. Ау мән мәктәпті әшіләушілерге шынды бір қызықылы тағын істәмә мүмкінлік бұлдырдық біз. Әгер дәген сізнің мәктәпіңізді әткірті шқолыға айырым киру мүмкінлігі бұлса, сіз онда біздің дәрісілікіне таба аласыз. Яғни біз мақсус, бұл қысусы ешма, шоан күрі олар мұна айырым хамалар Татарстан бөлін келішу тізіп мұны мәктәплерге соталар бу ну татарстан мәгариф министрлыгы буна соталар һәм мәктәпләр моны куллана ала шуңа бәйле моны россия буйлап та куллану була дип беләм бу открытый школаны монда һәр модульга башлангыч сыйныфларда шундый бер махсус интерактив дәресләр әзерләнгән һәм менә мин үзем бик мәктәптә укытканда бик еш кына кулланадым балалар бик теләп кенә кулланган уеннар бу демәк шундай тест форматындагы интерактив уеннар аларны интерактив токтата да эшләтеп була смартфонда да уйнатып була сайтка кереп эшләп була ягъни монда төрле форматта аудиолар белән видеолар белән шундай төрле биремнәр бирелә һәм иң мөһиме безнең һәр бер модульга шундай бер кыска гына мине хатта хәтта менә мультфильмнар форматында видео дәресләр дә бар Ягъни бу нәкъ менә балалар өйрәнгән темага, мәсәлән, балалар Москвага киделәр, э, һәм монда кинтаврны күреп, аның димәк тән агъзалары турында теманы кабатлыйлар. Ягъни аяклары, куллары бар һәм башкалары. Ягъни шулай итеп, бу тагын бер минемчә бик кичле һәм бик кирәкле булган инструментарий. Әгәр дә сезне мөмкинлек бар икән открыт школага доступ алырга, бик киңәш итәм. Димәк, телләр арасында татар телен сайлап була һәм аны шулай ук э кулланып була. Э кыс бик кыскача мәсьәләгәндә шул э сорауларыгыз булса, җавап бирәгез, мин рәхмәтле зур. Рәшад, бик зур рәхмәт. Анда бер сорау бар, Ренат Хиснидиновтан. Ул сөри башқа төбәкләрдәге татарларда, білем, сой дараҗәдә, шуңа күре, бу чит төбәкте яшәүче татарларда килешерме ди. Әйе, безнең дәреслек урыс телле укучыларга юнәлгән, ягъни татар телен битенәй белмәгән килеш, 1-нче башлап укыса, мәсәлән, бала, бу аларга да бик туры килә. Ягъни монда принцип та безнең менә шул инглиз телендә дә беләсездер, мынау коммуникатив методика бұл демек дүнияның тілесе қойса пышмағында мыңарша бұл тілні бітіне ешітмеген білмеген кіші бұл дәрістік бойынша үйрене ала бұл кішіға яғни шуға көрә мында көбірек хатта біздің міне ешқандай тақиқлап алғандар еді бізді сізде мында миллилік біказ дейлер ә, ләкин бұл дәрістіктің тіге нендетір миллилікні нендетір миллихистлердің тәрбиелеу мақсаты жоқ Бу коммуникатив методиканың максаты нәкъ менә сөйләштерергә һәм аның өчен без менә дөньяда булган трендларны, дөньяда булган бөтен бу методикаларны кулландык та. Рәхмәт бик зур. Тагын сорауларыгыз булса, икенче вакытыгыз бар. Аннары дәвам итәбез. Рәҗәт сәнгәт зур рәхмәт.